Июнь ахырында Саха Республикасында Татарстан көннәре узды. Мәдәни, әдәби, тарихи элемтә көйләнелдеме? Якутия татарлары бүген ничек яши? Эфирда таянуны тастапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Әгәр дә инде алда яңгыраган фикер белән килешмисез икән, алда тимәләр бар. Кызыл төскә басасыз, килешсәгез зәңгәр һәм ак нейтралитет белгесе. Килешмәүчеләр табылыр микән, юкмы икән, анысын белмим, чөнки барыгыз да Якутиядә булды, күрде үз күзләре белән һәм әлеге Татарстан көннәрендә катнашты. Ркай абый, менә сез беренче бастыгыз икән, сездән башлык. Нидирәк хис кичерешләр менә гомумән, мондый көннәр нинди максат белән үткәрелә икән алар? Андагы кичерешләр шаккатмалы. Менә бүген татар теле әдәбияты, татар теле һәм әдәбияты укытучыларының съезды, кырылтайы булды. Анда пленар җыелышта безнең президентыбыз чыгыш ясады һәм шушы Якутия белән башлап китте. Якутия турында, Якутиядән тәэсирләре турында. Һәм менә безнең Сабан туе ди, ничектер спорт ярышлары һәм концертларга кайтып кала башлады. Безнең гореф гадәтләр ничектер читтәрәк кала ди, менә йолалар. Менә без шул анайтын ул шулай ысах дөрес әйтәм икән, якутларның милли бәйрәме безнең Сабан туйга охшаган. Анда меңнәрчә кеше чыгып катнаша Сабан туенда. Ул әле бу нидә катнашучылар теге мәйданда җырлап, үзләренең нидер ру җырларын анда. Менә без күрәбез аны хәзер экраннарда, әлеге бәйрәм. Булай халык җырлай икән, 200-300 мең диләр. Ул якутларның яртысы дигән сүз. Шулай бит. Бөтен нидән төбәкләрдән киләр, ниләрдән аларда улус диләр бит әле. Улуслардан. Һәм бу бит дөресен әйткәндә, менә мин сораштым инде анда. Алар Совет вакытында авылларда булган ул теге, кичкенә генә шунда авыл, менә шушы ысхахлары, ул менә бу җәйнек каршылау теге вакыты инде, менә бу 21-22 июньләргә туры килә. Менә шулай зурлап үткәрү әле шушы 20 ел эчендә эшләнгән. Милли киемнәр, анда ул теге җырлар, менә шушы ырым җырлары дип әйтергә миндә аның үзенең фольклорда әлбәттә жанры бар. Демәк, милли асылларын югалтмыйлар. Ул теге бунчуклар тапшыру, аны бик нык эшләгәннәр, ниндидер бер, минем карашымча, ниндидер бер төркем, менә шуның сценарийсын ничек үткәрергә. Ул теге баганалар анда сәргә дип атала. Анда инде атларны бәйләп куеп, менә сез үзегез дә күрәсез. Ул гаҗәеп бер вакыйга булды. Демәк, шуннан да үрнәк алырга буладыр. Моңарчы да бит инде без Якутиядәге татарлар белән эшчәнлекне алып бара идек, Марс әфәнде. Саннар буенча кимү бара, бу инде гадәти күренеш, башка төбәкләр белән чагыштырганда да 10 мең булган, хәзер 8 мең татар яши диләр. Менә бу саннар кимү беренчедән нәрсәгә бәйле? Һәм Ркай әфәнде әйткәнчә, менә нәрсәгә өйрәнергә була, нәкъ менә Якутиядә яшәүче татарларда? Шуннан да теге чит җирләрдә йөреп гыйбрәт алдылар инде, ләкин гыйбрәт кенә түгел, менә үрнәк алырлык әйберләр дә бик күп. Мин Ркай абый белән килешәм. Шуннан да менә кая гына барма, ысах бәйрәмендә генә түгел, урамдамы ул, кибеттәме, кая гына кермә. Мин инде Якутиядә 4нче тапкыр булдым. Шуңа игътибар иттем. Ике якут кешесе бер кайда да урысча яисә башка телдә аралашмый. Үз телендә генә бары тик башка халыклар янында ул үз телләрендә генә аралашалар. Һәм шунысы гаҗәп, менә бу бәйрәмдә дә күренә ул, гадәти көндәлек тормышта да алар милли киемнәренә шулкадәр игътибар бирәләр. Менә бәйрәмгә килгән 80-90% катнашучылар бөтенесе милли киемнәрдән. Хәтта дәүләт җитәкчеләре, аларның республика башлыгыннан башлап, бөтен министрлары, аларның җәмәгатьләре бөтенесе милли киемнәрдән килгәннәр. Татарларга килгәндә инде, менә әйтеп киттегез, саннары бик күп түгел татарларның, 10 меңгә якын дип әйтәбез инде. Андагы татарлар 18-19 гасырларда барып урнашканнар, сөрелгән татарлар дип әйтәбез. 20 гасырда инде үзләре бәхет эзләп киткән шактый татарлар булган. Республика бик зур, 5 Францияны үз иченә ала торган шундый зур территория бит инде ул. Бик күп шәһәрләрендә, бик күп районнарында яшиләр татарлар. Ләкин аларны берләштереп торучы оешма бар. 1990 елда беренче оешмабыз оешкан иде, Татар-Башкорт оешмасы, Якташ исемле. Ләкин 2015 елда башкорт туганнарыбыз аерылып чыктылар, ни өчендер, һәм татарлар үзләренә тагын бер оешма оештырдылар, Туган як оешмасы. Бүгенге көндә бик актив эшли. 90-нчы еллар башыннан бирле Сабан туй бәйрәмнәрен үткәреп киләләр. Менә шушы ысах бәйрәмнәре кысасында да
андагы татарлар белән бергә менә Татарстандан килгән безнең делегация берлектә Сабантуй бәйрәмендә үткәрдек һәм килгән кунаклар, шулай ук республика җитәкчелеге, Якутия Республикасының җитәкчелеге дә әлеге бәйрәмгә катнаштылар. Һәм күп кенә килешүләр төзелде. Мондый бәйрәмнәр, мондый очрашулар дип әйтик, алар бары тик шул Сабантуй һәм аларның милли бәйрәмнәре белән генә чикләнеп калмый бит. Күпләр уйлаганча, бу теге бәйрәмгә нидер күңел ачуга гына кала кебек айрат нинди программа булды һәм нәрсәләргә ирешеп булды менә бу көннәр кысаларында. Чөнки моңа кадәр бит Татарстанда да Якутия көннәре узган иде. Хәзер киресенчә менә бу ничектер кунак ашы кара каршы булдымы? Бу мәдәният программаның бер өлеше генә булды һәм мәдәни чаралар 20-дан артык булды. Төрле кино, театр, сәнгать осталары концерты, Сабантуй үзе, анарсына халык һөнәрләре күргәзмәсе һәм башкалар 20-дан артык чара, очрашулар, әлбәттә язучыларның роле бик зур монда иде. Һәм бу чаралар кысаларында инде ниндер килешүләр дә менә кино буенча килешү дә төзелде. Безнең Саха киносы Татарстанда күрсәтеләчәк. Саха кино ул үзе бер киносы, үзе бер феномен, әдәбияты үзе бер феномен, Сахны күрәс үзе бер феномен, театры да үзе бер феномен. Әмма мин теге татарларны аклау йөзеннән берничә сүз әйтмәкче идем. Әлбәттә Саха ул эре шәһәрләре юк диярлек, Якутск, Казан белән чагыштырырлык түгел. Татар күпкә шәһәрләшкән халык һәм шәһәр әлбәттә ул яктан без үзебезне шәһәрдә әле милли йөзебезне bir яктан тапмадык, икенче яктан күп традицияларыбыз шәһәрдә булган традицияларыбыз онытыла. Бу мәдәниятте чагыламы ул ничек уйлыйсыз? Шуннан да менә бу шәһәрләшү һәм айрат әйткән сәбәпләр алар мәдәният үсешенә дә җитди йогынты ясыймы? Ничектер? Чагыштырсак әгәрдә. Якутия белән чагыштырганда дип әйтәсезме? Менә мин бер нәрсәгә гаҗәпләнеп кайттым, менә инде аны Эркаил әфәнде әйтә башлаган иде. Монда ул бит инде киң табигать белән, бик тамырлары белән биргеп яшәгән халык. Һәм менә мин Исаак бәйрәме вакытында бик игътибар итеп утырдым. Бу безнең борынгы төрки тамырларыбызга китереп тоташтыра торган ниндидер аның йолалары да, аның сүзләрендәге дә ниндидер артефакт сүзләрендә син ишетеп тоемлап утырасың дигәндәй. Миңа калса ул шәһәр мәдәнияте диеп аерып куеп кына әйтеп булмый. Әйе, без шәһәрләр мәсьәләсендә теге күбрәк оешыбрак җиткән халык дип исәпләсәк тә, үзебезне барбер менә ул бигрәк тә әдәби сүздә, йолаларда һәм ниндидер аларның театрында, мәсәлән, ул бит инде Алонха һәм Якутияның атаклы менә шул театр өлкәсе, ул нәкъ үзенең йөзен күрсәткән театр, нәкъ менә шул традициясе белән дип. Театр гына түгел, кино да аерым. Шул әңгәмәләрдә дә ишеткән бар, күп кенә федераль дәрәҗәдә булган әңгәмәләрдә дә Якутия кинематографын аерып куялар. Безнең илдә ул ничектер аерым урын алып тора. Сәбәбе нидә? Илшат, син моңа кадәр мөнәсәбәт нидә? Һәм Якутияга үзең барып, алар белән аралашып, әлеге индустрияны күргәннән соң ниндирәк фикердәсең? Шуннан да Якутия феномены дигән, Якутия кинематографиясы феномен дигән шундый сүз йөри, һәм ул инде күптәннән йөри. Инде күпләрне туйдырта да башлагандар, чөнки безнең теге крокта бик еш ан турында әйтәләр Якутия феномены. Шуннан да алар бик күпләп фильмнар чыгарып, аларның үзләренең кинотеатрларында күрсәтеп һәм үз тамашачылар яратып, менә шундый үзләрендә кичкенә индустрия тудырдылар. Һәм шул тамашачылар караган аркасында алар яңа фильмнар төшерәләр. Һәм шулай итеп аларның фильмнарның сыйфатлары үсте, алар чыга башладылар. Шуннан да бик эре кинофестивальләргә, Россия күләмендәге дәрәҗәсендәге кинотеатраль прокатка чыктылар. Һәм ул яктан караганда алар безгә шундый теге олы абый кебек инде, һәм без Сәре нәрсәдә моның? Ни өчен шулай? Серен мин үземә аңлатам. Беренчедән аның шундый физик аңлатуы бар. Алар теге 90-нчы еллардан башлап бик күп генә режиссерларны җибәргәннәр укытырга, Мәскәүгә яхшы белем алып кайтканнар, һәм алар кире кайтып, берничә дистә ел менә шундый база төзегәннәр. Һәм ул әлбәттә үзенең шундый иҗат җимешләрен күрсәтә менә хәзер. Аны теге менә безнең Татарстанда куркалар, менә хәзер ни дидер. Хәзер генә результат булмагач, теге нәрсәгәдер салырга куркалар. Алар менә аңлап теге алган иткәннәр. Миңа калса теге тирәнрәк ягы аларның шуннан да теге җир белән, мөхит белән һәм хакыйкать белән гомумән бер бүтән төрле мөнәсәбәтләр, һәм ул теге шул элекке кодларны, тамырларын саклап калу белән бәйле, һәм алар шуннан көч туплыйлар, алалар һәм шулай итеп фильм ясау ул күпкә җиңелрәк. Менә бу күренеш Алексей
Борисов, Алексей Витальевич түгел. Борисов, атаклы режиссер, Чингисхан турында фильм бар, Лугинов, Николай Лугинов романы бойынша. Ол 15 жыл анда мәдениет министрі болып тұрды. Мен шул вакытта, ол Ришат айтканча, бик күп яшьләрне укырга җибәрде. Мәскәү, Петербург, режиссерлыкка. Һәм менә шулар кайтып, Демәк, киләчәк турында уйлаган булып чыга. Әлбәттә, шулай кадрлар әзерләү. Аларның күпме әдәбиятта да шулай. Менә яшьләрне әзерләү мәсьәләсендә. Әдәбият турында икенче эштә яшәшәбез. Ләйсәнә, менә татарлар белән аралашабыз дибез. Һәм томырлар дигән сүз яңгырады монда. Татарларның томырлары менә барыбер төрле төбәккә карап аерыла. Кемдер үзенең милләтенә бер төрле мөнәсәбәттә, кемдер башкачарак, кемдер нигезләрне оныта, кемдер киресенчә ел саен аны ныгыта гына бара. Менә Якутия татарлары, нинди татарлар? Һәм гомумән алар татарлыгы һәм милли үзаңы белән аерылып торамы? Әйе, менә мин күп аралаштым Якутияда яшәүче татарлар белән. Чынлап та бер генә алар телләрен югалта башлаганнар әлбәттә. Мәсәлән, 40% татарлар үз телләрендә сөйләшә алалар, әзме күпме. Калганнары инде бигрәк тә яшьләр чынлап та телләрен югалткан. Һәм менә анда татарлар әзәйгән дә. Алар китәләр ди, менә башка өлкәләргә күчәләр, Татарстанга бигрәк күчәләр. Анда яшәүчеләр татарларның мәсәлән рухы сакланган. Алар үзләрен без татар дип йөриләр. Чынлап та катнашалар, оешалар, ниндидер матур чаралар уздыралар. Һәрхәлдә үзләрен татар дип яшиләр. Менә шул әңгәмәләрдә күренгәнчә, мәсәлән, мин безне теге алып барды инде күп җирләргә, Анатолий Михайлов, ул инде менә тырыша татарча сөйләшә, югалтмас өчен. Ул әйтә, менә ди, беренче тапкыр Сабан туйны оештыра башлаган егетләрнең берсе ул башка шәһәрдә, аннан соң хәзер ул Якутскида шулай ук эшмәкәр. Алар менә ниндидер бизәргә һәм үзләрен күрсәтергә дип бик күп эшлиләр. Тырышалар һәрхәлдә. Дәвам итсен. Менә әдәбиятта нинди уртак һәм аермалы якларыбыз бар, бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы Якутиядә Татарстан көннәре узды. Әдәбият турында сөйләшә башладык. Шунда әсәрләрне тәрҗемә итеп тәкъдим итүдә булды дип беләм, ялгышмасам. Рәкаил әфәнде, менә бу эшчәнлектә ниндирәк уртаклыклар бар? Чөнки шул ук, мәсәлән, республикаларны чагыштыруда барыбер телебезне теләмибезме, барыбер чагыштырачаклар. Һәм бигрәк тә менә бу татарларны, мәсәлән, Якутиядә тәкъдим итү, киресенчә аларның әдәбиятын безнең укучыларга кабул итү ул аерылып тора. Менә нәрсәләрдә безнең әдәбиятыгын чагыштырулыгыбыз бар. Мин башта шул Якутия татарлар турында бер-ике сүз әйтеп үтәм, ул әдәбият белән дә бәйле. 20-нче гасыр башында анда Басоха дигән татар яшәгән. Менә якутлар Большой диясер унга шундый үзләренчә генә әйткәннәр инде. Ул үз исеманын Гизатулла Рахматуллин. Ул сах крешләрендә 2 метрлы һәм бик киң кеше була, пәһлеван. Таш күтәрү аларда не бар, ярышы. Килограммадыр инде ул, бер путлы микән, ике. Шуны күтәреп кем, моны узучы булмаган, якутлар арасында да бекем не. Гүмән легенда инде ул. Ләкин башкалар кигәч, ул шактан хәллек булган, башкаларга каршы көрәшә башлый, партизан отряды оештыра якутлардан, һәм аны соңыннан башкалар юк итәләр. Һәм менә шул кеше турында безнең язучыбыз Рөстәм Галиуллин повесть язды, бәян Басоха дигән. Ул рус теленә тәрҗемә ителде, якутча да тәрҗемә ителде. Һәм без бу баруыбызда, бу сәфәребездә аңа шул аның туган ылышында, туган җирендә инде таш кую тантанасы булды, киләчәктә һәйкәл куярга дип. Бу әлбәттә нәкъ менә Рөстәм Галиуллинның бәяны белән бәйле. Һәм якутларның ишенә төшкән, бәтә шундый безнең кеше бар иде, шундый милли героебыз бар иде. Димәк, шул сәбәпле таш куйдылармы? Әлбәттә шулай, Рөстәмнең үзен алып бардылар. Менә әдәбиятның тәсире. Ул бит инделек Советлар вакытында сүз бар иде. Әдәбиятлар дуслыгы, халыклар дуслыгы. Менә бу ике республиканың якынайып китүендә мин гүмен турыдан-туры безнең ике әдәбиятның элемтәләрен укудан күрәм иң башта. Мәсәлән, 10-нчы еллардамы Луиза Баки хәтерлидер, Түрксой белән берлектә без төрки шагыйрьләрнең фестивален үткәргән идек. 100 шагыйрь килде, бөтен төрки илләрдән, төбәкләрдән. Менә шунда безнең яшь шагыйрьләр
Якутның яш шагыйрьләре белән шул ук Хабрус Гаврил Андросов, Рөстәм Канженкин, Рөстәм дигән исем аларда да бар. Нар белән дуслашып, иҗади элемтәләр урнаштырып, алар чакырганнар, аларда не бар, благодать большого снега, Семен Данилов шигыренә нәзәгенде ул, мин аны олы кар бәрәкәте дип тәрҗемә иттем. Ул шигырне һәм фестиваль исемендә әлбәттә. Шунда барып, алар менә юл салдылар, Рифат Салах, аннан соң Рүзән Мөхәммәтшин. Һәм 17-нче елны якутлар татар шигърияте антологиясын чыгардылар. Яңа гасыр, 21-нче гасыр шигъриятен дип әйтәйин. Аннан бездә бардык Газинур Мурат белән. Мин әйттем инде шунда, кунагашы кара каршы, бездә юк идел антология. Һәм 20-нче елны без чыгардык Якут поэзиясе антологиясын татар телендә. Менә бит димәк эш дәвам итә әле хәзер. Һәм 22-нче елда менә алар чыгарды татар прозасы, 21-нче гасыр әлбәттә. Татар прозасы, татар хикәясе антологиясын. Без чыгардык Якут хикәясе антологиясын. Һәм ул аны без менә монда тәкъдим итеп булды. Димәк эш дәвам итәдер алга таба. Һәм Николай Логиновның Хун хикәяләре дип әйтим, Хунские повести русча сыйнаның. Аны татар теленә тәрҗемә итте менә Фирүзә Җамалетдинова. Ул шушы көннәрдә безнең Татарстан китап нәшриятында дөнья күрәчәк. Менә шулай Якут журналларында, газеталарында безнең татар язучыларының бик күп әсәрләре чыкты. Бездә дә шулай ук Казан утларында мәсәлән башка газеталарда. Димәк ихтыяҗ бар һәм элемтә киләнгән инде. Безнең элемтә киләнгән, ләкин аны әлбәттә теге менә шушы гасырның 10-нчы елларында гына ныгыды дип әйтеп булмый. Чөнки элегәрәк Саид вакытында Тукайда, Муса Җәлилдә, Якут телендә аларның китаплары чыккан. Һәм иң менә бер кешене без истә тотарга тиеш, Зәки Нури. Ул язучылар берлеге рәисе дә була, Казанлар журналының баш мөхәррире. Ул Мәскәүдә әдәбият институтында якутларның бик зур шагыйре Семен Данилов, шулай Якут язучылар берлеген. Монда исемлекле дәвам узакка суларга мөмкин, әгәр хәлифә башларга. Шуларның ул бит ничек әдәбиятлар дуслыгы ул айрым кешеләрнең дуслыгыннан башлана. Фильмнар мәсьәләсендә дә Илшат менә инде килешү төзелде дип беләм, ике як кино өлкәсендә нәрсәләр тәкъдим ителәчәк? Мәсәлән, Татарстан нинди фильмнар тәкъдим итә ала бүген һәм Якутиянең кайсы фильмнарын синеңчә безнең бүген тәкъдим итәргә була? Шуннан да шунда андый килешү төзелде. Якутиядә чыгарылган фильмнарны безгә Татарстанга алып килергә һәм Татарстанда чыккан фильмнарны анда күрсәтергә. Бу инде бу елга гына яки берничә елга гына кагыла торган килешү булмас дип ышанып калабыз. Теге озакка сузылган шундый бер-беребезгә булыша торган һәм фильм индустрияны үстерә торган шундый чара булыр дип ышанабыз. Бу елны без нәрсә тәкъдим итә алабыз? Безнең бу елны төшерелгән Тарлан фильмы тиздән чыгачак, мин төшергән Микулай фильмы көз көне Алла бирсә, безнең Татарстанда да, Россия буенча һәм шулай ук Якутиягә барып ирешер дип ышанып калабыз. Илдар Гафаров, но безнең авторлар әле шулай бу чара бит шулай бездә тагын да күбрәк авторлар чыксын һәм алар тагын да күбрәк тамашачыларга барып җитешсен. Сөйләштегезме үзара менә киләчәктә нәрсәне кулланырга, бәлки алар белән бергә элемтәдә фильмнар ясарга дигән килешүләр булды? Мин шәхсән дөресен әйткәндә берничә анда индустриядә эшли торган яшьләр белән элемтәдә, алар менә теге елны килгәч без шулай танышып калдык, дөресен әйткәндә, һәм ел буе менә Микулай фильм өстендә дә бергә эшләдек. Һәм гомумән уйлыйбыз, теге нинди безнең хикәяләр копродукция өчен туры килергә мөмкин. Аларга хас булган ниндидер хикәя һәм безгә туры килгән хикәя, менә ниндидер теге артка таба кайта башласак, ул 70-ле тамырларга таба кайта башласак, анда безнең бик күп теге таяну нокталары бар. Милләттәшләр ни уйлый икән әлеге Татарстан көннәре турында бергәләп видеозны карыйбыз. Атыр бәйрәмебез, иң көтеп ала торган спортсменнарның бәйрәмнәре. Тамашалай. Ел сайын үтеп торсын инде, бик күңелле бәйрәм. Безнең Якутия Себер кырыйларында безнең халык өчен бик якты ачык. Зур рәхмәт сезгә шул килгәнегез өчен. Менә кеше шундый матур итеп күңелле ял итә, якты, шундый кеше ачык. Безнең менә Якут халкы даже үзләре как будто безнең татар дип үзләрен хис итәләр. Первый раз на вашем празднике Сабантуй. Очень понравилось. Музыка очень понравилась. Я даже стояла там возле сцены, танцевала с дочкой.
İki бәйрәм үрнәкләре демәк монда сизелә шулай ук. Марс әфәнде, шуннан да без ниндирәк нәтиҗәләр чыгарырга тиеш әле көннәрдән һәм алга таба нинди эшчәнлек көйләнә? Менә бүген инде күп сөйләдек бу сәфәребез турында, ләкин сәфәребезнең сәбәбе турында әйтеп үтмәдек. Безнең бит инде булай зур делегация булып, Татарстандан зур делегация булып баруыбызның сәбәбе Якут Республикасының, Саха-Якут Республикасының 100 еллыгы уңаеннан булды. Бәйрәм ашы кара каршы дип әйттек, алар безнең 100 еллыкка килгәннәр иде, без аларның 100 еллыгына һәм үзебездән соң менә анда истәлеккә калдыручы һәйкәлләр турында сүз булды. Шулай ук менә президентыбыз катнашында, Якут Республикасы җитәкчелеге катнашында, Якут шәһәренең үзәгендә Казан скверына нигез салынды шушы көннәрдә һәм ул скверда киләчәктә Муса Җәлилгә дә бюст куелачак. Менә ансы бер шундый әһәмиятле вакыйгаларның берсе булды. Шулай инде президентыбыз Якут Саха Республикасында яшәүче милләттәшләребез белән дә очрашты. Аларны борчыган мәсьәләләрне тыңлады. Сәнгать усталарыбызның концертлары булды бит инде. Һәм төрле юнәлешләрдә килешүләр дә төзелде монда. Тәҗрибә уртаклашу, киләчәккә максатлар белгәндә, масса күләм мәгълүмат чаралары арасында да Ләйсәнә анда ике килешү булды. Менә аларның нәтиҗәсе ничек булачак? Бу бит инде бер көн очраштык та, иртәгә оныктык дигән сүз түгел. Менә алга таба ике як мәдәнияте, шул ук мәсәлән инде журналистикасы, башка мөнәсәбәтләр үссен өчен җирлек салындымы монда? Калса салынды. Чөнки күрсәтү булдан да. Менә безнеңчә әйтәбез бит картинка. Анда теге сөйләү генә түгел, чынлап та анда бит без дә күрдек аларның яшәешен, аларның бәйрәмнәрендә булдык, очрашуларда булдык. Без хәтта бардык аларның беренче тапкыр уздырыла торган ватандашлар форумына, якутларның ватандашлар форумына. Анда безнең Васил Шәйхразиев чыгыш та ясады. Аларның ул беренче тапкыр узган һәм миңа калса, алар бездән үрнәк алып эшләгән аны. Чөнки без инде күптәннән бит бөтен илдән үзебезнең татарларны җыябыз. Аларда да менә шундый эш башланды. Һәм менә без күрсәттек Сабан туйны. Ул андый дәрәҗәдәге Сабан туй беренче тапкыр Якутиядә. Гомумән һәм аның дәрәҗәсе шундый булды, беләсезме? Менә ничектер очкынлы күзләр, анда Якут халкының ничек бәйрәм иткәнен күрсәгез, менә аны хәтта камера аша әйтеп бетереп булмый. Билгеле инде фикерләре дә, һәм менә шушындый күрсәтү миңа калса, андагы журналистлар да алар шаккатып йөрде. Без ничек Исаак бәйрәмендә шаккаттык, алар безнең Сабан туйда шаккаттылар. Һәм ул бөтен җирдә чыкты. Инде хәзер карасаң, менә бөтен ничек дип әйтим, шартлау баранда шундый теге ни белән эмоциялар искиткәч. Шуның өчен миңа калса, моның нәтиҗәсе һәм киләчәктә ниндидер матур мизгелләре әле булачак. Луис, сез өчен нәрсәләрне кулланырга мөмкин киләчәктә, нәкъ менә Якутиядә күргән, күзәткән һәм үз тормышта кулланырга мөмкин булган дип әйтик. Мәдәни өлкәдәгеме, әллә йолалар турында сүз бара? Шәхси өлкәдә дә булырга мөмкин, мәдәни өлкәдә дә. Мин театр юнәлешеннән әйтеп китәсем килә. Безнең өчен ике вакыйга бергә кушылды һәм бу бик матур фал дип саныйм. Беренчесе менә шушы Татарстанның Якутиядә Татарстан көннәре. Безнең театр әһелләре шаккаттылар, ничек инде шул кадәр зур делегация белән, икешәр самолет белән төялешеп килдегез дип, һәм алар өчен зур шулай ук куаныч булды. Безнең президент һәм шулай ук мәдәният министрының һәрбер чараларда да булуы, мәсәлән, театр әһелләре белән очрашуда беренче көн ирады. Хафиҗан кызы үзе булды. Алар моңа бик сокланып карадылар. Татарстан президентының милләттәшләре белән очрашулар. Милләттәшләребез белән очрашуына ясыкландылар. Алар менә сездә мәдәнияткә мөнәсәбәтнең нинди икәнлеге күренеп тора дип. Нәтиҗә ясап әйтсәк, безнең вакыт төгәлләнә, Айрат кыскача гына Татарстан көннәрен уздыру Якутиядә әһәмиятен билгеләүдә нәрсә тотасы булып тора? Ике халыкның менә төрле иҗат, ике халыкның, ике республиканың иҗат әһелләре арасында хезмәттәшлек, дустана мөнәсәбәтләрне дәвам итү, шулай әдәбият, кино булсынмы, театр булсынмы, Зәркән сәнгатендә әле бик безнең күп хезмәттәшлек булырга тиеш. Милли мода өлкәсендә безнең хезмәттәшлек, алар безнең өчен үрнәк. Менә бу барысы да күп таяну нокталары булып тора. Хезмәттәшлек билгеләнде, максатлар куелды, ике республика арасындагы мөнәсәбәтләр киләчәктә дә үсештә булсын иде дигән теләктә сау булашабыз, исәнлектә күрешергә язсын.